Biz bugün Milli İslam Yardım Itu Fondu yardımı bilen zamança jihazlandırılgan, bарлык talепlerge de turu kile turgan fizik yaktan zayıf yetim bolalar yurtun aşığı tantanasına jinaldık. Yardım Hayriye Fondu işenligine 10 yıl tuldu. Uz işenligini bir neçe yönelişte alıp barışı fondunun izgi kameleri hakkında Tataristandagına tugel Rossiya tübeklerinde de köpten bileler. 2014 yılının noyabr ayında bugün aşılatırgan invalid yetim bolalar yurtuna tövge sabılar kildi. Әлеге балалар арасында күрмәүчеләрдә, Даун синдромы белән сөйләүчеләрдә, балалар церебраль параличы белән авыручылар да бар. Ятимнәр йортының максаты балаларны сәламәтләндерү, улы тормыш юлына әзерләү. Һәр бала комплекслы тернәкләндерү курсы уза бирде. Ә киләчәктә бу балаларга торак алырга булышу, аларны тиешле ташламалардан файдаланырга өйрәтү, тормышларын юридик яктан коруда ярдәм итүне планлаштыралар. 2015 елда Ярдәм фонды күрмәүче һәм ишетмәүче инвалид балаларны да үз канатлары астына алырга җыена. Бу йортка барча булышкан кардәшләребездән Аллаһ Субханаһу ва Тааля разый булсын. Онытмагыз, сезнең садакаларыгыз юкка чыкмый. Бәлки 10-га, 100-га, 1000-га тапкырланадыр. Инде бигрәк тә шундый изге айларда изгелек кылыйк. Тагын бер кат Илдар хәзрәт, Аллаһ разый булсын. Илдар хәзрәткә бергәләшеп булышыйк. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. La ilahe illallah, Allahu akbar. Allahu akbar ve lillahil hamd. Шушы жер алында егерме баланы тәрбияләргә ниятлибез. Бу балалар арасында күбесе сәламәтлек ягыннан әзрәк зәгыйф. Бар безнең Даун авыру, әзрәк психологик развитиедән ниде. Шуңа күрә төрле безнең балалар бар. Ләкин шушы балалардан без шундый яхшы тормышка әзер кешеләрне чыгармакчы булабыз. Аны ничектер тернәкләндерү махсус табиблар табиблар монда атна сайын шушы безнең ЦРБдан тикшерү өчен табиблар килә, бөтен ниләрне, аларның диагнозларын, аннары ничек дәвалау юлларында карыйбыз. Монда массаж һәм башка төрле уен реабилитация шундый бүлмәләр ясадык. Специалистлар чакырырбыз. Атнага бер булса да төрле специалистлар киләчәк шушы балалар белән нитергә. Аннары аларның сәләтләрен карарбыз. Киләчәктә бәлки берәр ниндер сәләтләре булса, шуны үстерербез аларда. Третий класс. Артем третий класс. А что так у нас? Aydan yaktı нәрсә юк, кара булыт басмаса, кеше гарбы шул булар, кайтып белдем.